Дуслар, хәзер инде менә олы малларның итләре суелып, урнаштырылып бетте. Аларны без инде әкренләп ашыйбыз бит. Шулай да аларның үпкәләре, бавырлары әле кайбер кешеләрдә ул тиелмәгән килеш торырга мөмкин. Шуңа күрә дә менә без бүген элек вакытларда бик пешерелә торган, хәзерге көндә бик сирәк кенә пешерә торган, хәтта инде онытылып баручы бер ризыкны пешерергә уйладык. Ул бавыр белән сумса. Аның өчен менә без алабыз инде олы малның бавырын. Аңа кушачакбыз без икесен бергә кыздырып менә суган. Ondan соң инде әзер булганнан соң без аңа әз генә оештырып җибәрү өчен бу массаны пешкән, төелгән бәрәңге кушачакбыз. Әлбәттә инде тәминчә туз һәм борыч салына. Аның өчен менә без алабыз гадәттәгечә әзерләп торган шүпрәле әче камырыбызны. Бу камырны инде без һәр вакытта да әзерлибез. Аның рецептлары бар. Төгәл рецептларны без инде яңадан әле комментарийларда бирербез. Эшлек өчен инде без менә алдык дидек бавырны инде без әзерләдек. Әзерләдек дигәндә инде без аның элпәләрен, тамырларын алып шулай чистарттык. Һәм аңа без инде хәзер кыздырып алабыз дидек бит инде. Кыздырган вакытта аңа суганны кушачакбыз. Монда безнең каядыр бер 300 грамм тирәсендә бавыр була. Һәм аңа без куштык менә шулай туралган бер баш суган. Менә без хәзер шулай бавырыбызны суган белән бергә җиңелчә генә кыздырып алдык. Һәм аны ит тарткычтан чыгарачакбыз. Менә шулай безнең ит тарткычтан чыгарылган бавырыбызга без хәзер салабыз. Әйткәнебезчә, әз генә бәрәңге, ул эшлекне җыеп туру өчен генә кирәк була безгә. Менә шулай әз генә. Салабыз без аңар сыер мае. Тәмле булсынга. Сыер майын әртеп тә салырга мөмкин. Тәминчә генә туз салабыз. Шулай. Һәм борыч. Булгатабыз. Biz менә шулай матур-матур кичкенә генә сумсаларыбызны ясадык. Һәм без аларны инде каядыр бер 20 минутка, ярты сәгатькә кабарырга куябыз. Һәм аннан соң инде кызган майда кыздырып алачакбыз.